Шайтандардан һаклану турасында явапка өстәп китәйек. Гомумән шайтандардан, җиндәрдән, күз тиюдән, сихырдан һаклану өчен укыла торган аяттар һәм зикрләр күп. Шуларның берен тагы ифкә алып китәйек. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: кем бер көндә ла илаха иллаллаһу вахдаху ла шарика лах, лахул мулку ва лахул хамд ва хуа аля кулли шайин кадир дип 100 тапкыр әйтә, шуга ошондый саваптар языласак. Беренчедән 10 кулды коткарганы кебек. 10 кулды коткарганы кебек ди. Шуннан тый 100 изге эш языласак. Өченчедән 100 гөнаһы юйыласак дигән. Дүртенчедән, мана ошонда мөһим, ошо уның зикере кис еткәнсе кешене шайтандан һаклар дигән. Шайтандан һаклау сарахы булыр кис еткәнсе. Һәм шулай шул хадистә әйтелә, кыямәт көнендә ти, унан күбрәк савап китергән кеше булмай, илля мәгәр кем ошо зикерде күбрәк әйткән, тиелгән. Тәрҗемәһен әйтеп китәйек. Ла илаха иллаллаһу вахдаху ла шарика лах, Аллаһ Тааланан башка гыйбадәткә лаек булган башка илаһ юк, бердән-бер уга тиңдәш юк. Хөкем уныкы, мактау уга, һәм ул бөтә нәмәнән дә көчле.